Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында Татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларын күрсәтәбез. Бездән аерылмагыз. Татар телендә иҗади бәйгеләр. Бары тик әсәрләргә йомгак ясалганнан соң гына, шушы конкурска йомгак ясалганнан соң гына, әлеге конверт ачыла һәм җиңүчеләрнең кемлеге икәнен ачыкланачак. Хәтер вакыттан көчлерәк. Мәскәүдән репортаж. Сугышлар булмасын, авыртулар булмасын. Сәлсән булыйк. Чираттагы сәяхәтебез Ижауның Паюра авылына. Минем биемнең була инде бу, иремнең әнисенең. Бу кешелеккә китерген уйлап. Кешелеккә, только кешелеккә. Рөстәм Миңнеханов 6 июльдә Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясын төзү турындагы указны имзалады. Бу тәкъдим белән март аенда узган Дәүләт Советы утырышында Татарстан Республикасы Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев чыккан иде. Аның рәисе итеп Марат Готов улы Әхмәтов билгеләнде. 35 кешедән торучы комиссияның беренче бурычы республиканың башкарма хакимияте органнарының федераль башкарма хакимият органнары белән татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча үзара хезмәттәшлеген оештыру. Шулай ук төп бурычлар рәтендә татар телен саклау һәм үстерүнең проблемалы мәсьәләләрен билгеләү һәм аларны хәл итү юлларын эшләү. Шулай ук телне үстерүгә юнәлтелгән эшчәнлеккә, иҗади башлангычларга, яшьләрдә кызыксыну тудырачак уникаль продуктларны татар телендә булдыруга булышлык итүдә бар. Бүген без нәкъ соңгысына тукталырбыз да, сүзебез әлеге бурычларны тормышка ашыру максатында инде тәкъдим ителгән проектлар турында. Син язасың, шигырь, хикәя, повесть, бәлки романнар авторыдыр. Талантыңны күрсәтергә вакыт Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе татар телендәге әдәби әсәрләр конкурсы игълан итте. Конкурс татар телен саклау һәм үстерү, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету, татар язучыларын иҗат итүгә кызыксындыру, татар телендә әдәби әсәрләр иҗат итүче яңа авторларны барлау максатында үткәрелә. Әсәрләрне җыю, жюриларга тапшыру этабы Казан утлары журналы редакциясына йөкләнгән. Бүген инде 100гә якын эш килгән. Бу әдәби бәйге бик зур масштаб белән уздырыла. Моңарчы андый әдәби бәйгенең безнең әдәби процесста булганы юк иде. Монда инде финанс ресурслары ягыннан да, оештыру ягыннан да, һәм инде номинацияләрнең күплеге ягыннан да. Барлыгы конкурста 10 номинация катнаша. Бигрәк тә менә без бу конкурста менә үсмерләр әдәбияты номинацияләре буенча бик кызыксынып көтәбез яңа әсәрләр. Үсмерләр әдәбиятында мин инде үлем, анда балалар, үсмерләр үзләре дә бик актив катнашырлар һәм безнең әдәбиятка, татар әдәбиятына яңа темалар алып киләләр дип өметләнәм. Конкурста катнашу өчен шикләр юк. Географик яктан да, яшь буенча да тәкъдим ителәчәк әсәрләрнең моңа кадәр масса күләм мәгълүмат чараларында төрле җыентыкларда басылмаган булуы кирәк. Бер автордан килгән әсәрләр саны да, темаларда шикләнмәй, тик үзәктә татар тормышы бүгенгесе чагылыш табарга тиеш. Роман номинациясе буенча әдәби әсәрләр 2021 елның 1 декабренә, ә калган номинацияләр буенча 2021 елның 1 сентябренә кадәр кабул ителә. Катнашучылар үзләренең әсәрләрен конвертта псевдоним белән җибәрәләр, ә инде шушы конверт эчендә аерым бер конвертта үзләре турында белешмә бирәләр. Бары тик әсәрләргә йомгак ясалганнан соң гына, шушы конкурска йомгак ясалганнан соң гына, әлеге конверт ачыла һәм җиңүчеләрнең кемлеге икәнен ачыкланачак. Гаделрәк булсын өчен комиссия әгъзалары, анда 4 язучы бар, һәм жюри әгъзалары әлеге конкурста катнаша алмый. Бүген жюри составын туплау бара, бүләкләргә килгәндә алар акчалата. Мисал өчен беренче урыннарга роман номинациясендә 500, повесть буенча 300, поэмага 200, хикәягә 100 мең сум билгеләнгән. Калган суммаларда саллыгына һәр номинациядә 3 урын. Һәм инде әлеге конкурста җиңүчеләрнең әсәрләренең дә киләчәге аерым аудио китаплар булып, интернет электрон версияда һәм басма китаплар булып басылып чыгачак. Матбугат чараларында, әдәби журналларда дөнья күрәчәк. Бу инде язарга осталыгы, таланты булган кешегә менә дигән мөмкинлек кулдан ычкындырмагыз. Кемнең инде язуга осталыгы юк, алар шушы язылган әдәби әсәрләрне сәнгатьле итеп уку конкурсында катнаша ала. Алар өчен татар сүзе дигән бәйге игълан ителде. Таң алдыннан үзгән гармон таушы юлларыма минем түгелдең.
Нәфис сүз дигәндә күз алдына иң беренче чиратта Айрат Арсланов кебек шәхсебез килеп баса, ләкин бүген андый осталар бармак белән генә санарлык. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе республика күләм конкурсы иң беренче шушы хилафлыкка нокта куюны максат итеп куя. Шулай ук бәйге татар телен һәм әдәбиятын пропагандалау, татар халкының классик шигърият дигән тирән, бай тарихи мәдәни хәзинәсен саклап калу, милли мәдәният өлкәсендә китапның урынын һәм әһәмиятен билгеләү, нәфис сүз юнәлешендә талантлы башкаручыларны барлау, аларга ярдәм итү һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерү юнәлешендә зур әһәмияткә ия. Конкурсны гамәлгә куючы шулай ук Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе. Конкурсны оештыру эше Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә йөкләнгән. Георгий Ибушев шушындай сүзләр язган иде. Тел булганда ил яши, халыкны бергә бәйләп дип. Чөнки телгә әлбәттә илдә бәйле, халыкта бәйле. Безне берләштерүче ул әлбәттә тел булып тора. Татар бүгенге көндә әлеге конкурска һәм әлеге чарага бик мохтаҗ. Бу безнең әлеге соңгы вакытлардагы тел мәсьәләсендәге булган авырлыкларга үзенә күрә бер җавапта булып тора. Конкурсның беренче этабы инде башланды. 200-гә якын материал кабул иткәннәр. 2020 елның 15 декабрына кадәр әле сез дә өлгерәсез. 3 номинация: поэзия, проза, мәсәл. Аларны сәнгатьле укырга һәм видео язма рәвешендә түбәндәге адресларга юлларга кирәк. Чыгыш ясау вакыты чикле 5 минут. Берничә категорияга бүленде. 10 яшькә кадәр балалар 10 яшьне кертеп исәпләнә инде. Теле ачылганнан башлап, монда шуңа күрә яшь айырмасы юк. Нинди генә яшьтә булмасын бала, без аны кабул итәбез. Һәм 10 яшьтән, 11 яшьтән дөресрәге 17 яшькә хәтле. Шуннан соң 18 яшьтән башлап инде ничә яшькә хәтле булса да. Бу бер категория яшь айырмасы буенча. Икенче категория профессионаллар дигән бүлек бар. Премиаль фонд 1 миллион сум. Икенче турга чыгучылар өчен нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә филармониядә гала концертта ясала. Кулыңда телефонның берсеннән-берсе кызыклы видео язмалар төшергә фантазияң ташып торамы? Димәк, алдагы милли мультфильм республика балалар кино фестивале нәкъ менә синең өчен. Бу хакта тулырак хәзер. Фестиваль республикабыз өчен дә яңалык әле балалар арасында. Мондый юнәлештә эш башкарылмаган чараның идея авторы Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның халык артисты Рамил Тухфатуллин. Бу фикер инде күптән хаваданып торды. 10 еллар буе мин бу хакта хыялланган идем. Хәтта безнең Татарстан синема оешмасында без берничә мультфильм төшердек. Күрәсең, ул вакытта насыйп булмагандыр аны менә шундый күләмдә дәвам итәргә, акча тәэминлеге дә туктап торды инде ул. Бу бүгенге көндә дә хыял булып калган булыр минемчә, әгәр дә менә бу безнең идеябызга фатиха бирмәгән булсалар. Кинофестивальне гамәлгә куючылар Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе, республиканың мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары, Казан дәүләт мәдәният институты, Яңа гасыр телерадио компаниясе, кинофестивальнең башкарма дирекциясе, Татар кино базасы. Һәм безнең тагын бер партнер бар, бу Байтик лагере. Ни өчен дисәгез, анда нәкъ менә шул IT юнәлеше алып барыла. Һәм декабрьдә без 12 декабрьдән бер атнага кызыксынган балаларны шунда чакырып, шунда өйрәтеп, шунда мастер-класслар үткәреп, һәм әлбәттә инде шул төркем ясаган әйберләр бәлки әле шул конкурска да бирелергә мөмкин. Менә шундый бер чара бар безнең. Республикадан 70 бала җыябыз. Инде бәйге турында фестиваль 3 номинациядә уза: анимацион фильмнар, балалар өчен кыска метражлы фильмнар, компьютер уеннары, планшет, телефон, фотоаппарат камерасын кулланасыңмы мөһим түгел. Ләкин кинофестивальгә сыйфатлы видео тәкъдим ителергә тиеш. Конкурс эшләре бары тик татар телендә генә кабул ителә. Безгә сорау бирәләр, ни өчен татар телендә генә? Һәм әгәр без татар телендә эшләмибез, ничегрәк эләгеп була бу конкурска? Монда бүгенге көндә бик күп кенә аның юллары бар. Мәсәлән, шул ук дубляж ясарга була. Инде уеннар турында сүз барса, монда гомумән алганда диалогсыз булырга мөмкин. Монда бик күп юллар. Монда теләгем булса, музыка белән дә эшләп була видеоны. Кинофестиваль темалар буенча да шикләми. Милли рухлы булсын. Барбыр инде, ләкин ул аңа басым ясалмаячак. Ләкин теләк кенә минем шунда. Чөнки үзебезнең милләтебезнең татар халкының
ішкі дөньясын, ішкі рухын шагылдыра торган, тасвирлый торган әсәрләр булса, тагын да шәбрәк булыр. Кинофестиваль 3 этапта үткәрелә. Сайлап алу, ярымфинал, ягъни зона этабы һәм финал 2021 елның 26 апреленә билгеләнгән. Кабул итү 1 ноябрьдән әле старт алды. Шуңа күрә әлегә безнең кабул ителгән гаризалар җидәү. Җидәү булса да, алар төрле районнардан. Без Татарстанның барлык районнары һәм шәһәрләре белән эшлибез. Көн дәвамында, инде хәтта атна дәвамында методистлардан төрле хатлар алам, аларга җавап бирәм. Районнарда кызыксыну зур, һәм әле тора бара безнең гаризалар 31 гыйнварга кадәр кабул ителә. Кинофестиваль бүләкләре һәр номинациядә акчалата бирелә. 1нче урын 100 мең, 2нче урын 70 мең, 3нчегә 50 мең сум күләмендә. Инде финалга чыккан эшләрнең алдагы язмышына килсәк, Шаян ТВ каналына әлбәттә махсус эшләнгән бер фестиваль конкурс. Мин уйлыйм, әле аның бер этабы, менә финалга кадәр, бәлкем без әле тәкъдим итәрбез Шаян ТВ каналында тамашачылар мәхәббәте призына, шунда бер интерактив шундый өйрәнү булыр микән ул, менә шундый бер опрос булыр микән. Әле формасын уйламаган, ләкин без Шаян ТВга моны тәкъдим итәргә максатыбыз бар. Балаларга зур-зур уңышлар телим. Без бергә булабыз, без бер команда булабыз. Аларның эш дәврендә алар бер-берсе белән аралаша башлаячак. Ул да бик мөһим бит инде. Чөнки алар бер зур төркемгә әйләнергә мөмкин. Һәм зур максат безнең һичшиксез инде киләчәктә үзебезнең милли киностудия булдырып, үзебезнең татар мультфильмнар чыгару, татар фильмнар чыгару. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Хәтер вакыттан көчлерәк. Мәскәүдән репортаж. Сугышлар булмасын, авыртулар булмасын. Сау-сән булыйк. Чираттагы сәяхәтебез Ижауның Паюра авылына. Минем биемнең була инде бу, иремнең әнисенең. Бу кешелеккә кия торган уйлап. Кешелеккә, только кешелеккә. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан хәтер вакыттан көчлерәк дип исемләнгән телемарафон узды. Татар мәдәни мөхтәрияте тарафыннан оештырылган әлеге чара сугыш ветераннарын һәм анда батырларча һәлак булганнарны искә алу максатыннан үткәрелде. Хәтер мәңгелек. Бер ел элек шушы көннәрдә Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә тормыш кайный иде. Көзен биредә һәр вакыт төрле чаралар һәм кызыклы очрашулар узды. Быел билгеле сәбәпләр аркасында барысы да башкача. Шулай да үзара аралашудан, ата-бабаларыбызга, каһарманнарга багышланган чаралардан бөтенләй баш тарту мөмкин түгел. Беренче тапкыр мондый масштаблы телемарафонны Мәскәү татарлары мөхтәрияте 2020 елгы Сабан туйга багышлап уздырган иде. Чираттагы музыкаль телекүпер башкаланың татар мәдәни үзәген бөтен дөнья белән тоташтырды. Чараны хәтер мәңгелек дип атаганнар. Пусть наш голос, голос победы промчится над планетой, и все люди планеты будут знать, что мы мирные люди. Телемарафонда катнашучыларның берсе Хәдичә Гайнетдин кызы Галиуллинага 101 яшь. Ул тыл хезмәткәре. Бик зур рәхмәт барыгызга да бүгенге бәйрәм белән исәнлек саулык, тагын да бергә матур итеп эшләргә насыйп булсын. С праздником всех поздравляю и всем желаю здоровья и счастья. Җиңүнең 75 еллыгына багышланган Мәңгелек дан дигән клип онлайн очрашуның бер музыкаль бүләге булды. Аны Мәскәүдәге татар мөхтәрияте Яңа гасыр каналының федераль башкаладагы филиалы белән берлектә чыгарды. Ул татарлар арасында танылу казанды. Күбрәк инде булсын шундый дәртле җырлар безнең ветераннарга багышланган, безнең бабайларыбызга. Һәм дә вот шундый теләк сезгә, яшьләр, языгыз шундый җырлар кирәк халыкка, кирәк безнең киләсе поколениебезгә. Сугышлар булмасын, авыртулар булмасын. Сау-сән булыйк. Татар мәдәни үзәгендә бу көнне кунаклар да бар иде. Гитарист-виртуоз Дидюланың килүе көтелмәгән бүләк булды. Музыкант танылган композицияләрен башкарды, ветераннарны юбилей датасы белән котлады. Татар көйләре аңа бик яхшы таныш икән. Бу хакта ул журналистларга да сөйләде. Татарская культура, она очень
яркая, она очень музыкальная, она очень мелизматична, очень много деталек, очень много арпеджированных таких очень интересных решений музыкальных. И мне нравится татарская музыка, когда мы бываем в Казани, я общаюсь с музыкантами, мы периодически даже какой-то джемы устраиваем, сейшины. И мне приятно, что многонациональная российская культура, культурное пространство украшает татарская национальная музыка. Хөрмәтле ветераннар, зур итеп рәхмәт сезгә. Сезгә котлаем бәхет, шатлык, исәнлек, саулык. Зур итеп рәхмәт. Эльвира Хөснетдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Удмуртияның төньяк районында да кар төште. Үз хәбәрчеләребез Паюрада беренче кар өстендә эзләр салып кайтты. Болезия районында шүпче татарлар яши торган 2 зур авылның берсе ул. Мәктәп, балалар бакчасы, мәчет, мәдәният йорты бөтенесе дә бар. Үз авылын яратучы, ата-бабалары мирасын саклаучылар яши Паюрада. Аралар ерак булса да, Татарстан ярдәме дә барып җитә. Киләсе сюжетны карыйк. Паюра авылы елның теләсә кайсы фасылында матур. Язын һәр йорт каршында сиреннәр чәчәк атса, кышын аппак киңлекләр офыктагы урманнарга барып тоташа. Паюра атамасы риваяткә караганда пай җире дигәнне аңлата. Әби патшаның Межалу турында фәрманыннан соң Кистем авылының Юнда елгасы буендагы җирләренең якындагы Удмурт, Бисермән авылларына күчү куркынышы туа. Авыл җыенында өйләнер яшы җиткәннәргә пай җире бүлеп, башка чыгарга карар кылалар. Шулай итеп, 1795 елда Паюрага нигез салына. Биредәге мәчет республикада иң борынгы, 1892 елга карый. Бикәй, Гани, Мусапи әйтүләренчә, элек һәр нәселнең үз урамы булган. Көн күрешләре нинди булган? Мәдәният йортындагы музейда чагыла. Минем биемнең була инде бу, иремнең әнисенең. Бу кешелеккә китергән алар. Кешелеккә, только кешелеккә. Асия апа тагын борынгы Шамаилне әбисенең күлмәген һич кызганмый тапшырган. Кемнең нәрсәсе бар, барысы да китерделәр. Билгеле бит инде, иде бик кирәк әйбер дә түгел бит, менә нәрсә музейга кирәк, иде бик кирәк әйбер түгел. Просто-напросто аны могут бәреп җибәрергә, и все югалды. Эзләсәң дә таба алмассың. А монда инде барсылар да аңладылар, ахрысы аңлыйлардыр, музейдан бер кая да югалмас дип. Әнә шулай авыл тарихы да барлана, саклана. Мәдәният йорты җитәкчесе Фәридә Касимова ерак бабалары Касим кенәзенең илгә сибелгән нәсел дәвамчыларын туплаучы. Кистем, Паюра, Биктеш авылларында 3 ел рәттән Касимовлар җыены уза. Идея появилась еще, когда я училась заочно в университете, когда я стала писать курсовые работы по чепецким татарам. И когда начинаешь изучать свою историю, именно заходишь вглубь ее, понимаешь, что мы не просто татары, а просто люди, которые живут у чепцы. То есть мы княжеский род. Хотелось бы увидеть всех Касимовых и посмотреть, какие они стали. Я не думала, что их было так много стало. Но оказалось, что их много. Авылның һәр баласы үзенең 7 буын бабасын белә. Һәр авылның гына түгел, һәр нәселнең диярлек шәҗәрәсе төзелгән. Мәдәният йорты олысын кешесен тарта. Биредә 2 ансамбль эшли. Татарстан ярдәме белән интерактив музей залы булдырганнар. Шунда балалар элеккеге һөнәрләрне үзләштерә. Иң яхшы мәдәният йорты бәйгесендә җиңеп, грант тотканнар. Шул акчага тамаша залын төзекләндерәләр. Паюрада балалар бакчасы мәктәп бер түбә астында. Башлап, нәниләр янына узабыз. Безне алар милли киемнәрдә каршы алалар. Шунда ук һөнәрләрен күрсәтергә ашыгалар. Биредә 2 төркем, 30 бала. Күрше татар, Удмурт авылларыннан да китерәләр. Борын-борыннан ут күрше булып яшәгәнлектән, удмуртлар балалары татар сөйрәнүгә каршы түгел. Әнәниләр татар җырларын яратыбрак өйрәнәләр ди тәрбиячеләре. Дуслык исемле түгәрәк оештырды минаң җитәкчесе. И атнасына бер көн без өйрәнәбез татар теле сүзләр. Менә программа буенча көн сайын зарядка ясаганда санашма булдыралар балалар, әниләре орышмайлар, татар телен өйрәтәләр дип, алар шат.
Менә үзләре утмурт булсалар да, аларга шат балалар беләләр татар телен дип. Бер сүз әйтмәйләр, что яратмыйбыз, кирәкмибезгә дип, андай әйтүчеләр юк. Мәктәптә барлык фәннәрне дә татарча укыткан заманнар булган. Хәзер, әлбәттә, белем нигезләре рус телендә. Тукай теле беренчедән алып 9-га кадәр барлык классларда. 4-ләрнең дәресләренә туры килдек. Кызыксынып өйрәнүләре йөзләренә чыккан. Китапларындагы әкиятне ярыша тәрҗемә итәләр. Кадрларга кытлык юк. Татар телен 3 укытучы алып бара. Урыс балалар да бар, ар балалар да бар, төрле балалар бар. Бәлки ана карамастан яратып йөриләр. 1-нче класска менә керүче балаларга инде заявление яздырабыз, кем тели, кем теләми дип. Бөтенсе язалар инде, ризалык бирәләр. Җирлекләренә хас кыенлык шүпче татарларының үз диалекты, ә дәресләрдә әдәби тел. Әлфия Зөфәр кызы Казан Федераль университетында махсус 4 айлык онлайн курслар узган. Тәҗрибә уртаклашырлык остазы да бар. Минем әнием Фәймә Әүкәт кызы озак еллар татар телен укытты. Булыша киңәшләр биреп тора, сөйшеннән бик зур рәхмәт. Чөнки бик авыр мәктәптә эшләргә, татар телен өйрәтергә кыйынрак дип әйтәсез. Чөнки балалар татарча белеп бетермиләр. Өйдә дә, урамда да алар урыс телендә сөйләшәләр. Әлбәттә, өйдә туган телдә татарча сөйләшүчеләр дә бар. Укытучылар дәресләрдән тышта тырыша. Балаларны шигырь бәйгеләренә тарта, татар теле әдәбияты буенча олимпиадаларга әзерли. Коридордагы илмә такталарының күбесе татар телендә. Милливлекне сакларга тырышалар. Мәктәп директоры Альбина Касимова шартлар яхшыруында тели. Финансирование бирсәләр, ремонт ясасак, мебель алма булдырсак, менә. Уланнар күбрәк булса тагында. Мәктәп 9 еллык, 40 бала, барысы да Паюраныкы. Киләсе елга 1-нче класска 5 бала килү көтелә. Мәктәп мәдәният йорты коллективының бердәм эшләве дә сокландыра. Авылның төзек булуында кайгырталар. Киләсе җәйдә Кабат Касимовлар җыенында катнашу өмете белән яшиләр. Удмуртиядән Фәнзилә Салихова, Назир Нигманов, Татарлар. Халык кеше таш яра. Авырлыкларга бирешмик. Исән-имин булыйк. Сау булыгыз.